Август аенда безнең йогышлы инфекцион һәм паразитар авыруларның 173 очрагы теркәлде. Бу 100 мең кешегә исәпләгәндә 579 да икене тәшкил итә. Узган елның август ае белән чагыштырганда дүрт ярым тапкырга артык инфекцион авыру теркәлде. Узган ел шушы август аенда безнең 38 очрак теркәлгән иде. Узган елның август ае белән чагыштырганда, җәнлек теркәве 2,2 тапкырга артуы күзәтелә, 16 очрак теркәлде. Гонорея авыруының бер очрагы, өске сулыш юлларының вируслы инфекциясенең сигез тапкырга артуы күзәтелә. Узган ел 14 очрак теркәлгән булса, шушы август аенда быел 114 очрак теркәлде. Внебольничный пневмония, 7,6 га артык күрсәтелә. Һәм инде узган ел биш очрак внебольничный пневмония булса, быелгы чор быелгы вакыт аралыгында август аенда 38 очрак теркәлде. Атна эчендә генә дә ун очрак внебольничный пневмония һәм инде 25 очрак өске сулыш юлларының вируслы инфекциясе теркәлде. Узган атнада 13 очрак внебольничный пневмония теркәлгән иде. Коронавирус Авыруы белән булган вазгыять районда стабиль тора. Барлыгы безнең 13 очрак теркәлде һәм 100 мең кешегә исәпләгәндә 44, 44 тә икене тәшкил итә. Республикада, Татарстанда безнең аз атна эчендә 25 очрак теркәлгән иде. Быелгы сезонда өске сулыш юлларының вируслы инфекциясе белән грипп һәм шул ук вакытта коронавирус авыруы кушылу нәтиҗәсендә эпидемиологик хәл бик авыр булуы күзәтелә. Шуңа күрә инде безнең һәрбер оешма-предприятиедә эшләүче һәм шушы залда утыручы һәрбер җитәкче үзенең сәламәтлегенә аек акыл белән карап һәм шул ук вакытта гриппка каршы вакцинацияне үз вакытында ясатсын иде. Безнең районга 4080 доза зурлар өчен вакцина кайтты. 2000 доза уже эшләнеп бетте. Шушы көннәрдә кайткан 2040 доза бар. Һәм үзегезнең эшчеләрегезне һәм шул ук вакытта безнең халыкка хезмәт күрсәтү сферасында эшләүче һәрбер кеше гриппка каршы вакцинация алырга тиеш. Безнең район буенча бөтенесе быел 17630 кешегә вакцина ясау каралган һәм инде бу 60 процент населениене тәшкил итә. Иммунный прослойка ныгытып авыруны җиңелчә һәм уздырмый калу чаралары буенча үз вакытында ясалган гриппка каршы вакцинация вазгыятьне авырлаштырмас дип көтәбез. Безнең хастаханәгедә бүгенгесе көндә сигез бригада шушы прививка ясау буенча эшли һәм оешма-предприятиеләргә дә чыгып эшләү мөмкинлеге бар. Коронавирус белән булган вазгыять безгә йомшарырга мөмкинлек бирми, чөнки ул бар, теркәлеп тора һәм инде республикада чит илләргә ял итергә ял итеп кайтучыларыбыз көннән-көн теркәлә һәм инде ул безнең МВД белән берлектә контрольдә тора кайтучылар. Алар инде өч көн эчендә шушы коронавирус инфекциясенә бармы-юкмы икәнлеккә анализ бирергә тиешләр һәм анализ нәтиҗәсен Госуслуга реестрына кертергә тиешләр. Һәм ул безнең чикне, границаны үтү белән безнең службаларда контрольдә күренә. Кем үз вакытында анализын тапшырмый икән, административ чара МВД белән берлектә бездә дә бар. Һәм оешма Ничек предприятие. булды? Кеше ялга киткәндә, чит илгә нәрсә эшләргә тиеш? Кайткачтын өч көн эчендә коронавируска инфекциясенә анализ бирергә тиешләр. Һәм ул өч Госуслуга реестрына, алар бит инде шунда теркәләләр, шунда күренеп теркәргә тиеш результатын. Фәкать нәтиҗәсен. Әйе. Әйе, әйе. Безгә әле пока положительный ниләр буенча керү булмады, шуңа һәм безнең предписаниеләр буенча, алда бирелгән предписаниеләр буенча да чит һәрбер эшче үзенең чит илдә булуын яки туганының гаилә членнарының чит илдә булуын җитәкчегә җиткерергә тиеш һәм инде саклану чаралары үтәлергә тиеш. Шул ук безнең оешмаларда, предприятиеләрдә термометрия, социаль дистанция һәм шул ук вакытта маска режимы булырга тиеш, дәвам итәргә тиеш. Безнең унҗиденче августтан җәмәгать туклануы предприятиеләре үзләренең эшчәнлеген башлады. Һәм инде маска, перчатка, перчатка режимы Кибетләргә, җәмәгать туклану, җәмәгать урыннарында булучыларга маск, перчатка режимы бетте, ләкин сатучы, сәүдә предприятиесендә сатучы һәм шул ук вакытта җәмәгать туклануында эшләүче поварлар маска һәм перчаткадан эшләргә тиеш. Бу сезонлы ашханәләргә дә һәм шул ук вакытта мәктәп ашханәләрендә эшләүчеләргә дә шушы ук таләпләр кала. Безнең беренче сентябрьдән балалар укуга килде һәм инде тиешле термометрия һәм шул ук вакытта таләпләр, коронавирус инфекциясенә булган таләпләрне үтәп бетерү буенча дезинфекция үткәрү һәм инде җилләтү установкалар, җилләтүне үз вакытында эшләү һәм инде һаваны зарарсызландыру буенча безнең эшләп бетерәсе эшләр бар, оборудованиеләр кайтып җитәсе бар. Ләкин җилләтү режимы һәрбер оешмада, предприятиедә дә барырга тиеш. Һәм инде безнең уйнау мәйданчыклары балалар өчен эшли, ләкин подъездларда һәм шушы ук уен мәйданчыкларында дезинфекция безнең онытылган кебек һәм ул восстановиться итеп, чөнки балалар анда уйныйлар, җәй буена да уйнадылар, шуңа күрә бу эшләрне үз вакытында эшләүне оештырсак иде. Шулай ук безнең алда сайлаулар. Сайлауларны без инде үткәрдек. Шушы ук режимда саклану чараларын гына күреп, безнең 13 сентябрьдә сайлауларны әйбәт кенә иттереп, авыртуларсыз үткәреп җибәрсәк иде. Шул ук вакытта коронавирус белән вазгыять эчендә, ял иткән вакытларда безнең документация эше тәмам туктамады. Безнең бүгенгесе көндә суык чыганакларына санитар-эпидемиологик заключениелар ару алу буенча бер генә авыл җирлеге буенча һәм инде су бирүче оешмалар буенча бер хәрәкәт тә юк. Безнең бүгенгесе көндә бер Кәзкәй авыл җирлегендә Тыңнамас су источнигы буенча гына экспертизага заявление бирелгән һәм инде безгә шушы ел эчендә бер генә заключение алу һәм проект зон санитарной охраны һәм шул ук вакытта на су алу өчен булган деятельностька санэпидзаключение алу булмады. Мин инде ышанам, авыл җирлекләренә без һәрберсе белән һәрбер су источнигы буенча проштудировать итеп чыккан вакытта да сулыкларның әйләндереп алу, аларның дорожкаларын һәм инде саклану зонасында булган мероприятиеләрне шушы җәй көнендә погодалар безнең бирде, эшләп бетергәннәрдер дип ышанасы килә. Хәзер инде суыкларда ул эшләрне эшләп булмый, шуңа күрә хөрмәтле авыл башлыклары, үзегез дә проект зон санитарной охраны яттырмагыз, экспертизага бирсәгез иде һәм инде безгә Роспотребнадзорга санэпидзаключение алу өчен тиешле документларны безгә заявление белән китерсәгез иде. Минем җиткерәсе фикерләр шушы.